Менә бит. Туй көнне мәхәббәт билгесе булып торган балдакларны бер кигәннән соң, кайберәүләр икенче көнне үк салып ата, кайберәүләр күпмедер киеп йөргәннән соң сала, салыргамы, салмаскамы, менә нидә сорау. Менә тагын бер шундый теге нәрсә дип әйтәләр инде ул, теге ышану бар. Янәсе туй вакытында балдак кулдан төшеп китсә, бу гаиләнең тормышы начар булачак. Бу ялган. Туй вакытында бармактан балдак төшеп китә икән, беләсең нәрсәне аңлата? Нәрсәне? Размеры дөрес түгел. Әйе, бары тик шул гына. Бар кешеләр Ырым-чырымнар- ырымга ышана башлый. Ул таныш-белешләр арасында сөйләгәннәр дә булды. Хәтта теге кияү, кәләш туй вакытында талашып, балдакларын салып, ыргытышып, яңадан аннары шуларны алып киеп, яши башлаучы гаиләләр турында сөйләүчеләр бар байтак. Булар беренче көнне үк ширкан чыгалалар икән инде. Әйе. Ирем туйдан соң салды инде, 8 ел кими, аңа карамый, бик матур торабыз, 3 бала үстерәбез, Аллага шөкер, балдактамыни, эш үзем киям, матур бит дигән. Бер тыңлаучыбыз. Кемдер генә балдак түгел, паспортта штамп тынычландыра. Паспортта бар бит ул булган. Кигәнме балдак? Аңа тагын нәрсә өстәргә кирәк инде диген. Исән сиртәнге шәйләр, мин балдакны салмыйм, тормыш иптәшем дә салмый, кушылган чакта салам. Ә мин хәзер салмыйм. Балдакның урыны калды. Алдагы елда Алла берсә 20 ел була, икебез дә салмыйбыз дигән. Бик кызыкмы, мин аңламадым. Без сезне ничек кенә алмасын котлыйбыз. Бәхетле булыгыз. Бәхетле булыгыз. Иң мөһиме, ике якны тигез күреп бәхетле генә яши күрегез.